Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган җырчы, Татарстанның халык артисты Зөфәр Билалов. Зөфәр, туган исәнме? Исәнме, Данил? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Моннан бер 30 еллар чамасы элек, дип әйтик, узган гасырның 90нчы еллар башында, әле ул чакта мин үзем студент, Казанның, ялгышмасам, актерлар йортында концерт булды. Без анда яшьләр ничектер җыелган идек. Һәм шул вакытта мин беренче тапкыр сәхнәдән сезнең каршыгызда Зөфәр Билалов чыгыш ясый дигән игъланны ишеттем һәм Зөфәр Билалов дигән беренче тапкыр шунда җырчыны күрдем, тыңладым. Инде менә шушы вакыйгадан соң күпме сулар аккан, күпме җилләр искән. Инде бүген Зөфәр Билалов үзе шушы сәхнә иҗат тормышын ничектер читкәрәк куеп, башка юнәлештә эшли башлады. Сәхнәдән китү, менә син үзең ничек хис итәсең бүген аны? Бу адымың синең уйланган идеме? Әллә инде синең барбер ярты күңелең шунда әле? Булай кискен генә башланыр дип уйламаган идем. Әмма дә ләкин бераз әзерлек бар дип әйтәм соң. Алай Tamam sahneden gittim deyip de etip bulmayın. Çünkü indi ul bütün jan təni bilen, bütün kuzenekleri bilen jırga sahneye verilgen eden balası bir nişikte kiskin gene taşlap bit almıdır. Çünkü indi bizge kadar da icad kişileri ettiler, hazır da ettiler. Çünkü ul indi bir yaxşı məğnəsində ağu deyip ettim mi? Çünkü baribir şuşu zalga çıkıp, sahneye çıkıp, tamaşaçıların yüzlerin, gözlerin görüp, onlar bilen aralaşu, ol indi qonga singen. İndi olsak, biraz şitkerek gitip durdum deyip, alay dürüstürek bulur. Biraz icadi toxtalış deyip etsem, ol dürüstürek bulur menimce. Hazır baribir özün bilesin, türlü sosyal şirketler aşağı, Instagramlar aşağı, kontaktlar aşağı küp bit aralaşu. Hayvat şunda özümden üyde bayanımını alıp, balacaktan bitinde bayanda oynayıp isken jigitmen. Piyanında tıra üyde, anda da oynayıp, bayanda köbürek oynayıp, halk jırlarını küylep şıkkalıyım. Sahneye kilgende şundan da bir sirek, şakırılgan jirlerge baram anısı. Müstakil rəvişdə indi sen özünün konsertlarını uyuşturmuşsun, gastrollerge yürmüşsün köbek. İyi, müstakil deyip, ol bizden müstakil şul Zeynep bilen birge çıktı. Birge duet bilen başladık, duet bilen göründük, şulay devam ettik. Indi mine zor sahnege hazırki vakitte gastrollerge şıgılarını toxtattım. Sizin indi sahnege, profesyonel sahnege birinci ayak baskandan alıp 30 yıldan artık vakit ötkendir. Şulay. Mine andi termin var ol. Sportta da mesela uzun ömürlü ya ise kısa ömürlü sporçular bulayım. Kimdir yaşlı bir balkıp aladı ondan sonra üstüne sahnede de şulay kimdir büyük ulu yaşka kadar ali sahnenin tutacırlı kimdir yeterek gite. Şahsen sen özünden mene sahnedeki turmuşunu uzun ömürlü buldum әлі ол қысқа ғұмырлы ма? Қысқа ғұмырлы деп әйтмәс едім, çünkü қазіргі уақытта әлі бәрбір халықтың құлағында болған, халық өзінің көңіліне салып қойған, һәм жырлай тұрған жырлар бар, менің репертуарда болған, һәм әйтергә керек, қазіргі уақытта біздің ұлыбыз Болат, ол Ақ Болат псевдоним белән сәхнәгә чыга башлады. Ол да менің кайбер жырларны башкара, яңаша аранжировкалар белән чыга. Шуңа күрә шулай булгач, менің бәлкем иҗат юлым аның аша дәвам ителә торгандыр дип әйтәсем килә. Инде профессиональ сәхнә дигәндә без бит Зәйнәп белән җырчылыкка укымадык гомумән. Культура институтында без укыдык, культурасет работа, культура арту юнәлешендә, факультетында дирижер хор бүлегендә. Без гомумән хор белән эшләргә тиешләр. Шул ук хорда җырлап башланды безнең 86 елда мин армия сафларына кайткач, Зәйнәп белән күрешкәч, Иделкәем җыр ансамбленә, Мөхмәшләр мәдәният сараена, Яхьяев Марат Гомәр җитәкчелегендә Иделкәем ансамблендә башланган эш. İcad гомумән минем башланды, культура институтына укырга кирдем, стипендиат, колхоз стипендиаты булып, мин кайтырга тиешле егет идем, авылга, клубта эшләргә. Зөфәр, бу хакта әле без бераз соңрак әйме? Менә бу профессиональ сәхнә дигәннән һәм синең менә бу читтәнрәк бераз карап тәнәфис алырга булдым әле дигән фикерләреңнән
bir моннан 11 ел элек булган интервьюнан bir үзек китерәсе килә. Иң яхшысы запаста икенче һөнәрең булу. Сәхнәдән үз вакытында китү дигән булгансың. Запаста икенче һөнәрең булу дигәндә син нәрсәне күз алдында тоттың? Һөнәр дигәндә эшмәкәрлек юнәлешендә нәрсә дә булса, гомумән эшмәкәрлек түгел, гомумән төрле юнәлештә мин үземне сынап карау теләге булды. Ул миңа табигатьтән бирелгәндер инде. Төрле эшне эшләп карыйсы килде. Төрле адәм баласы үз яшәү дәврендә шәхсән мин үземә төрле өлкәдә төрле планкалар куям, төрле баскычлар. Аларны атлап әкренләп җиңеп барырга тиешмен дип, кайбер юнәлештә эшләр әлбәттә уңай барып чыкты. Кайбер юнәлешләрдә ялгышлар да булды. Ул бит төп минем эшем иҗат. Иҗатчы кешеләр, сәхнә кешеләре, алар күбрәк теге эмоциональ булалар. Төгәл эш белән эмоция алар бер-берсенә туры килә алмый. Төгәл эштә анда эмоцияны куеп торырга туры. Эмоция читтә калырга тиеш. Анда уйлап, фикерләп, салкын акыл белән генә. Менә шул әйберләрне мин бәлкем аңлап та бетермичә, аны югалтулар да күп булды. Шуңа күрә мин барыбер бирешмим. Чөнки гаилә миңа барыбер терәк, Зәйнәп, балалар, алар аңлый. Миңа һәр даим теге үзләреннән төрлечә мораль яктан ярдәм белән торалар. Шулай булгач, бу шушы табигатьтән салынган төрле эшләрдә үземне сынап карау. Теге менә мин сезгә күрсәтим әле, мин шуны эшлим. Менә мин сезгә шулай күрсәтәм әле. Монда булдырам мин дигән уй белән түгел. Алай эш башласаң, әлбәттә төбеннән, тирәнтен, тамырыннан син ялгышасың һәм эшләрең барып чыкмый. Менә син әйтеп киттең, мин яшьләрне, бүгенге сәхнәне, эстраданы бераз читтәнрәк карап, күзәтеп алу максаты белән дә менә шулай читләштем дип әйеме. Менә бар бит шундый әйтеп, теге үкшәңгә басып киләләр дип. Менә үкшәгә басып килү. Син андый хисне үткәргәнең булдымы? Менә үкшәгә басучылар дип әйтик. Яхшы мәгънәсендә, үкшәгә басып киләләр бит. Булдымы андый вакытлар? Яисә сиземләү шундый иҗат барышында? Ничектер борчылып, аны бик авырту, кабул итү булмады бер кашанда. Авыр итеп кабул итү булмады. Чөнки шын барлыкны кабул итә белергә кирәк. Әгәр дә аны дөрес итеп кабул итә алсаң, анализ ясап, син үзеңә, ничек дип әйтим, үзең белән, димәк, син аңлаша беләсең. Әгәр дә авыр итеп кабул итсәң, әлбәттә ул мораль яктан сиңа кыен, авырлык китерә. Белергә кирәк, чөнки иҗат башында без Зәйнәп белән үзебезнең юл белән чыктык. Бәлкем ниндидер бер бушлык табылгандыр. Шул бушлыкка без кирип утырганбыздыр дип тә уйлыйм. Чыгып киттек, Чаллы шәһәренә килеп төштек инде, автобус белән. Безнең кашалар администратор, ничек соң әйтәм, аның Ринат Хәбибрахманович, без аңа бабай дип йөридек. Чөнки ул бабай бию белән танылган биюче. Бабай ничек? Ярый, нормаль. Әйтеп бетерми бит бу. Күңелдә ниндидер бер шу бар. Көйләгән айга 90 концерт. Айга 90 концерт. Көнгә икешәр концерт. Көнгә икешәр эшәр. Ялсыз. Икесе мәдәният сарайларында булса, концертларында аның берсе предприятиеләр инде үзләренең эшчеләренә күрсәтер өчен Зәйнәп белән Зөфәрне алдан сөйләшеп көндезгә эшәр концерт шулай безнең чыгадыр. Хәзер нәрсә инде бер шулабыз әзрәккән икән Зәйнәп булыр микән инде кеше. Концертлар башланды, сәхнәгә чыгып бастык Чаллы шәһәрендә. Шыгрым тулы зал. Алмат шөрлектә урын юк. Менә шундый әйтем бар бит, Алмат шөрлектә урын юк. Шулай итеп башланды. Әлбәттә, зур сәхнәгә бик алай әзер дә булмаганбыздыр. Әлегә бая шул безнең уку юнәлеше классик, юнәлештә булу. Монда бит барыбер без сәхнәгә чыгабыз. Халык җырлары, популяр җырлар, попса дибез бит, нәме? Ниндер ул попса дигән әйберне аңламыйдык та без ул вакытта. Һәм менә шулай иттереп безнең иҗат башланды. Әмма дә ләкин барыбер без институтта укыган вакытта, 86-87 елларда Азнакайның районында теге кыргызстаннарына чыгып, кешеләрнең клубларда, балык бистәсендә, безнең авыл клубларында, Буа районнарында шулай ук басуларга чыгып, төшке ялда ризыкларны авыз иткән вакытта комбайнчылар, механизаторлар алдында җырларыбызны агит бригада. Без инде үзенчә теге эшләп ничектер шомарган идек. Әмма дә ләкин бу бит башка. Монда бит инде зур сәхнә, зур гастрольләр башланды. Менә
шунда инде аңладык без кая килеп эләккәнебезне. Һәм менә шул вакытта бәлкем без күп кенә безгә кадәр җырлаган җырчыларга ниндер кыенлык китергәнбездер. Кыенлык, ну инде көндәшлек бит инде. Менә аяк үкчәгә басып калу дигән. Үкчәгә басып килү, көндәшлек бу. Көндәшлек, әмма дә ләкин ул теге кара көндәшлек булырга тиеш түгел. Әлбәттә. Иҗат һәрбер юнәлештә без милләт яши, яңа сәләтләр туып тора. Bunlar алышына, аны аңлый белә кирәк. Әлбәттә, ул вакытта улыгай баручы җырчыларга без ниндер кыенлык ясаганбыздыр. Анысында күп ишетергә туры килде. Авыр сүзләрдә ишетергә туры килде. Ну бит инде без эшләргә тиеш, без чыгарга тиеш. Ул югыйсә үсеш булмас иде. Булмас иде. Ул көн әйтеләр бит, дөнья гомумән сәясәт, икътисад та, мәдәният та ул көнчелек белән алга таба бара. Көнчелек булмаса көндәшлек белән. Көндәшлек булмаса алга барыш юк булмый. Шуңа күрә менә шулай итеп әйләнеп кайттым. Шулай итеп бездә үкчәләргә баскач, безнең дә үкчәгә басучылар була ул. Булсын ул. Булсын, әмма дә ләкин милләткә алга барыш ясарлык булсын. Нәтиҗәле булсын, сыйфатлы. Дөрес нәтиҗәле, сыйфатлы. Бер интервьюмда шундый юллар таптым әле мин. Мин ялкаурак кеше. Минем урында башка берәү булса, әллә ниләр эшләргә җитешер иде мөгаен. Бу үзеңә менә шундый тәнкыйди караш булдымы? Чынлап тура. Мин һәр вакытта хәзер дә шулай карыйм. Үзешә сәнгатьтә йөргән вакытларда мин күбрәк җырлар эзләп, тырышлык күбрәк иде дип әйтимме? Бәлкем ниндидер тынычлану булгандыр Зәйнәп белән бергә булгач. Бергә гастрольләр, бергә группа, бер төркем ничектер үземә әлеге дә баягы, бәлкем башка төрле эшләр белән дә шөгыльләнергә кирәктер дигән уй кергәч, корт кергәч шул башка. Ничектер әзрәк кенә Зәйнәпне алгарак чыгарып, Зәйнәп без бергә. Әмма дә ләкин син алдарак бул. Мин менә әзрәк башка эшләр белән дә шөгыльләнеп карыйм әле дигән уй белән эшләнгән. Дөресен әйткәндә, чыннан да репертуарларны яңарту буенча аны миңа жизньдә әйтәйин, минем апамның ире, алар үзенең балаларны караштылар, үстерәләр. Зөфәр, син бит шул тиклем матур җырлыйсың, халык көйләрен, халык җырларын, узын җырларны. Ялкау син, нишләп аларны кертмәсең репертуарга? Менә аның әйткән сүзләре шулай ничектер кулакка сеңеп калган. Шул бәлкем шул да менә хәтердә булып, шул сүзне кулланганмындыр. Бүтән өлкәдә дә инде ул теге тырышам дисәң дә бүтән өлкәдә җитешеп булмый. Нәрсәндер әзрәк кенә шул каядыр йомшаграк карап, каядыр үзен ныграк бирергә кирәктер дип уйлыйм. Гадәттә менә артистларның биографияларын укыганда, танышканда, аларда менә шундый сүзләрне, җөмләләрне бик еш ишетергә туры килә. Фәлән-фәләнов анда яисә фәлән-фәләнова бала чагыннан, яшь чагыннан җырларга яраткан, кемдер анда мин кыенсынып качып мунчага бикләнеп йырлый идем, кемдер анда мин урманга барып җырлый идем дип искә ала. Зөфәр Билаловның менә бу биографиясе, иҗат биографиясе нинди җөмләләрдән башлана? 2нче класста укыганда, ангина белән авырып китеп, бер ай өйдә ятканда, әтинең бер рәтле алсу төстә перламутровый кичкенә гармоны бар иде, бер рәтле. Шунда мин беренче көйләрне сыздыра башладым, үзлектән. Беркем өйрәтмәде дә, менә алдым да кулыма. Ул вакытта таралган, киң таралган җыр Ак бүрегем бар дисең, нигә аны кимисең? Сөйгән ярым бар дисең, нигә аны сөймисең? Менә шул ки чыга башлады. Менә ул иҗат юлым шушы 2нче класста башлангандыр дип әйтәсем килә. Шуннан әкренләп алга әкрен генә теләк, әлбәттә үҗәтлек тә булды. Ансыз булмады. Теләге дә көчле булган. Инде табигатьтән дә салынган, чөнки әти-әни күп җырчылар шулай ди. Менә әти-әни безнең җырга остайды. Әйтергә кирәк, мәҗлесләрдә әти, яни солистлар иде. Син үзең менә авылда әйттең инде, гармончылар күп, баянчылар күп булды дип. Гадәттә әйтәләр, менә русча аның инде первый парень деревни, мәсәлән. Син авылның беренче егете булдыңмы, юкмы? Беренче егет дип
Олай деп әйтсәм, мақтану була бит инде ул. Бәлкем ничек бар шулай инде? Беренче үк булды микән? Бәлкем булгандыр да, ничектер кайбер классташ кызлар, егетләр искә төшергәләп алалар. Хәтерлисеңме? Минзәфәр дип, мин бит инде тулы исемем Минзәфәр, алар шулай индәшәлек кичә. Син ди гармунда уйный башлагач, кышкы бураннарда сине чанага утыртып, алыша, чананы син алдыңа гармуныңа куеп, без чананы алышып тиеш тартабыз. Әле шират басып ди, мин тартам Минзәфәрне. Шунда җыр дәресләренә алып кирип мине йөртәләр, менә безнең Минзәфәр Билалов, 2нче класс укучысы, үзе гармунда уйнарга өйрәнгән, менә тыңлап карагыз әле балалар дип, мине шулай дәрескә, класстан класска йөртә торганнар иде. Шул вакытта мин, наверное, почти первый парень була башлагандыр дип әйтеп икән. Менә шундый мизгелләрне хәтерлим. Баянда безнең класста 4-5 егет без уйныйдык. Көндәшлек зур иде. Бары егетләр теге ул вакытта үзең беләсең, компьютерлар юк. Юк, әйе. Уеннар урамда, эш өйдә, куласында нәрсә бар, шуны бит инструмент итеп уйнаганбыз, шуның белән күңел күргәнбез, димәк, шулай итеп узын тәнәфесләрдә без өчәр баян белән, егетләр белән, классташлар белән, укытучыларны, директорларны биетеп, мәш киләдек. Шундый күңел иде. Ул 20 минутлык тәнәфес булырга. Узын тәнәфестә. Син әйтеп киттең, менә колхоз укытты, колхоз стипендиясына дип. Гадәттә бит инде ул стипендияга укыгачына кире кайтып бит инде анда колхозда эшләргә кирәк була торган иде. Әйе шул. Әйе, син үзеңнең бурычыңны ничек кайтардың колхозга? Концертлар куябыз. Әлеге дә баягы шул үзенең укуны дәвам итү теләге, үҗәтлек, Казанда калу теләге, сәхнәгә чыгу теләге, шушы мәдәният һәм сәнгать университеты иде. Ул вакытта культура институты иде. Культура институтын тәмамлагач та минем консерваториягә керәсем килде. Анда бик зур рәхмәт Рафаэль Сибатович безне Хакимов укыткан иде философия буенча. Ул шул чорларда 90-нчы еллар башында министрлар кабинеты, ул вакытта областной комитет обком атыладыр инде. Аны табып, аңа барып, аның белән сөйләшеп, аннан соң Ринат Халитов декан консерваторияның аның белән сөйләшеп, юридик якларын дөрес эшләргә кирәк, Зөфәр колхоз белән судлашып бирмәскә дип. Аннан соң әзрәк министрство, мәдәният министрлыгына кирип, әзрәк кенә алдашып, юлдашып, шунда туры килде инде. Мөзип Тәзич дигән ул вакытта авыл эшләре буенча министрның урынбасары. Юк инде, шулайрак сөйләшәләр күзлеген әйтеп. Син, Билалов, кайт инде авылыңа. Безнең җырчылар күп. Дидем да мен, давай, Зөфәр, башыңдагы фикерләреңне тупла да әйт. Беләсезме, мин бит ул вакытта Зәйнәп белән өйләнешкәнбез инде, 88 елда өйләнештек. Бу 90-нчы еллар. Мәтәм Мөзип Тәҗиш, минем Зәйнәп исемле мәтәм бик матурына тормыш иптәшем бар. Аның мәтәм теге свободный диплом дип әйтәләр бит. Ул мәтәм аның ирекле диплом. Булай әйтәбез, әйдәгез, аны без кайтарыйк нигә? Безнең Кама колхозына, Олы елгага, мен креминде укырга зинһар консерваториягә мәтәм. Җырчы буласым килә бит, валлаһи. Мәтәм ул вакытта мен Халитов әйтеп куйды, Ринат Арифулович, декан консерваторияның Зөфәр, әгәр дә мәдәният министрлыгыннан шалтырату булса, син 2нче курска үтәсең, 1нче курска түгел, 2нче курска сине шунда калабыз. Мен бит шалтыратырга кирәк Мөзип Тәҗиштән. Мөзип Тәҗиш, зинһар, Зәйнәп мәтәм кайта. Дип уйлап тора бит инде бу. Телефонны алып шалтыратыгыз мәтәм нигә? Ринат Арифулович мәтәм ул көтеп тора. Сезнең шалтыратуны. Ринат Арифулович менә Билаловында кергәне ярар, сез аны алыгыз инде. Без монда килештек. Телефонны куйды. Рәхмәт җавгыры. Булды бит бу. Шунда кайттым. Ничек инде? Зәйнәп кайтмады инде. Авылга без бергә бит инде, җырчы булырга. Авыл рәхмәт җавгыры вакытта колхоз рәисе Хаким Хайруллович исән сау бугай әле. Хаким Хайрулловичка рәхмәт, ул аңлады минем теләкемдә һәм аңлый торган кеше булгач, аңа бик зур рәхмәт. Әйтәбез, бурычны кайтарабыз инде, концертлар куербыз, Алла бирсә. Кайттык, авыл халкы өчен концерт куеп, алып бер генә түгел инде, берничә кайттык. Үзебезнең колхоз авылга да, яңа клуб ачылгач та, зур клуб, Зәйнәпнең авылына да шулай кайткалап, еш булмаса да, күпмедер вакыт сайын кайткалап, шулай иттереп, менә мин бу бурычымны Данил кайтардым бит. Кайтарды. Бурычлы булып калмадык. Калмады бурычлы. Син бит инде үзең
әйткәнчә менә сәхнәгә, профессиональ сәхнәгә халык җырлары белән аяк баскан кеше. Ялышмасам бер интервьюңда, әгәр дә мөмкин булса, мин халык җырларын гына башкарыр идем да дип әйткәнсең. Моңа нәрсә сәбәпче? Менә халык җырларын гына башкармаска. Мөмкин идеме халык җырлары белән генә Зөфәр Билалов булырга? Мөмкин булгандыр. Безнең бит бер ниндидер шундый тамашачының артыннан иярберәк бара торган бер гадәт салынган дип әйтим. Ул менә тамашачы сорый. Әйе, менә ул әлбәттә тамашачыны тәрбияләргә кирәк дип әйтәләр. Аңа яңа төрле алымнар, җырлар тәкъдим итәргә кирәк дип. Кирәк әлбәттә, бер сүзсез. Әмма дә ләкин кискен яңалыклар белән түгел. Мәсәлән, ул татар халкына түгел, урыс халкына хас булмаган джазлар белән һәм башка шундый үрелеп бара торган афроамериканский стильләр белән ул кирәкле дип санамыйм. Ягъни халык җырларына заманча сулыш бирү, заманчалаштыру сезнең фикерегезчә ул дөрес түгел. Чөнки мин аны менә зур гасырлар буена дип салынган мәхәббәт бинаны җимереп, нигезен алып ташлап, яңаны кую дөрес буламы икән, белмим мин. Ул бит татар халык җырлары, озын көйләре, озын җырлары, алар бит инде нинди генә юнәлеш булмасын җыр сәнгатендә, алар аның нигезен тәшкил итәләр. Ул нигез, аңа тиергә ярамый. Ал син аның өстәге салынган йортын үзгәрт, нигезгә тиергә ярамый. Нигез калырга тиеш. Шушы халык җырларына кагылышлы булган. Әгәр дә ул халык җырын нигезенә тимичә дип әйтик, күпмедер дәрәҗәдә эшкәртү мөмкинме, юкмы менә? Мөмкин эшкәртү. Әмма дә ләкин аның электән бәлкем консерватив яңгырый торгандыр. Әмма дә ләкин күп кайбер өлкәләрдә консервант булып калу да дөрестер. Консерватизм бу кулланышта дөрес дип уйлыйм. Ноталарын, бурмаларын аның үзгәртергә кирәк түгел. Бу дөрес әйбер түгел. Моң ул ничек электән җырланган, әз генә үзенең тавыш тембры белән индер үзгәреш кертергә була. Әмма дә ләкин тирәнтен аны нигездә үзгәртү мин аңа каршы. Менә син укыган вакыттарны искә төшердең, Мәдәният һәм сәнгать институтының ул вакытта хор дирижер бүлеге, әйеме? Син бит инде ул вакытта авылга клуб мөдире булып кайту нияте белән индер һөнәр алып кайтырга, шушы белгечлеккә укырга кергәнсеңдер дип уйлыйм. Ул чорда әле синең җырчы булып китү ниятең бар идеме, юкмы? Әллә инде ул вакытта әле эстрада бүлекләре юк идеме? Эстрада бүлегенә кирип уку мөмкинлеге. Ул вакытта эстрада бүлекләре юк иде. Без инде менә нинди укытучылар бар шушы дирижер хор бүлегендә әз-мәз генә аңлата торган. Ул безнең Иделкәй ансамблендә йөргәндә иде Марат Гомәрович Яхеев, ул үзенчә аңлата торган иде. Инде менә эстрада җырчысы булам дип мәктәп алу мөмкинлеге юк иде ул вакытта. Җырчы булып китү кайчан туды ул минем? Әзрәк битендә теге тавыш мөмкинлекләрем бәлкем яхшы булгандыр инде, әйе, күргәннәр аны күрә белүчеләр бар, укытучылар бар. Миңа әйтәләр, сиңа укуны дәвам итәргә кирәк, консерваториягамы. Я булмаса, җыр өлкәсендә син аула кайтсаң, син бу дөрес эш булмый дип. Син консерваторияны тәмамлап бетермәдем. Бетермәдең. Әйе. Менә ул чорларда мин ишеткәнем булды, Зөфәр Билаловның хәтта опера сәхнәләрендә җырларга мөмкинлеге бар. Опера җырчысы булырга аның мөмкинлеге бар дигән фикерләрне ишетә идем. Сиңа менә бу яктан тәкъдим ясаучылар булмадымы? Зөфәр, синең киләчәгең менә шундый, син опера сәнгатендә үзеңне ача аласың дигән фикерләр булдымы? Булды. Ул чорда инде мәрхүмә Зөләйха Гатаулловна, Зөләйха апа безне укытты. Зөләйха апа классында укыдым мин. Россиянең һәм Татарстанның халык артисты. Зөләйха апа әзерләде мине вокал буенча. Ректорыбыз ул вакытта иде, Рубин Кабирович Абдуллин. Ул миңа әйтте: "Зөфәр, син әзерлән опера һәм балет театрына, син солист булачаксың, мин үзем ул минем эш" дип. Мин ул вакытта инде консерваторияның 5нче курсларыннан киттем мин.
иттем, чөнки тормышны көйләргә кирәк, яшәргә урын юк, фатир булдырга кирәк. Көнкүреш сине мәҗбүр иттем шул көнкүреш безнең көнкүрешне булдыру, урыс әйткәндә быт, шуны көйләр өчен мин укуны калдырып торыйм дип кенә академик алып, бәлкем китермен дигән идем. Ягъни әле синең кире кайту теләге бар иде. Бар иде. Аннан соң Рубин Кабирович та чакырып җирде, кайт Зөфәр кайт, бетерергә кирәк укуын дип. Аннан соң ничектер сүрелдем дә Зәйнәп эстрада җырчысы булгач, без инде безнең теләк бергә иде. Бергә гаилә булгач, без бер гаилә булып сәхнәдә дә, тормышта да. Ул Аннан соң фикер тумадымы соң, менә укып бетерәсе калган икән дигән менә шундый уйлар булмадымы? Аның мөһимлеге тумадымы тормышта? Консерватория дипломының дип әйтик. Бераз андый уйлар булды, әмма дә ләкин менә теге борчылып үкенмәдем бер качан да. Баш китәрлек түгел. Юк, баш китәрлек түгел, чөнки халык өчен ниндидер үзебездән барбер матур өлеш кертә алдым дип әйтәсем килә. Әле кертергә дә уйлыйм, Алла бирсә, киләчәктә, чөнки халкыбызның узын көйләре бар, җырлары бар, аларны җырламыйча булмас. Барыбер менә хәзер ул вакытта да Зәйнәп белән җырлый башлагач, хәзерге вакытта да күпме кешеләрдән рәхмәт сүзләре ишетәсең. Ул хәзер бигрәк тә бит шушы социаль челтәрләр аша, Инстаграмнарда язалар. Сезнең менә әле күптән түгел Зәйнәпнең бер постында укыдым. Сезнең дуэтларны җырлап, туйларны уздырдык. Сезнең кебек пар булып яшисебез килде, шушы көнгә кадәр яшибез дип, шундый рәхмәт сүзләре җиткерәләр. Бу үзе зур бәхет. Күп кешеләр менә мин хастаханәдә ятканда, нык авырып яткан вакытта күбрәк Зәйнәпкә килә инде андый хәбәрләр. Миңа да килгәне бар. Зәйнәп синең җырларны, сезнең дуэтларны тыңлап, мин бит сихәтләндем, терелеп чыктым шул вакытта, сезгә рәхмәт дип. Бу минемчә моннан да зур бәһа юктыр инде. Уйны чыны белән әйтелгән сезнең бер шаяртып әйткән сүзегез бар. Җырчы булмасам, Зәйнәпнең шоферы булар идем дип. Инде монда уйны бар. Чынына килгәндә, чыннан да сез машинада җилдергә яратасың. Яратам шул. Һөнәр дигәндән, әтигез бит сезне ялгышмасам укытучы булыр дип уйлаган инде. Шундый рәхәтлек. Укытучы була алган булыр идең микән? Тарих, география буенча мин бик яраттым. Тарих фәнендә, географияда Гелбишлегенә укыдым. 4 ел санда җырлый торган идем мәктәптә, күземә яшь килә торган иде. Әти үзенчә ничектер теге җитди профессия булыр дип уйлаган, но бик бастырып әйтмәде инде. Педагогия институтында укыды дип. Шуңа күрә мин аны файдаланып калдым. Укытучы һөнәрен мин сайлаган булсам, алып барган булыр идем. Аны хәзер кай вакыт Зәйнәпкә җөмлә төзеш вакытларында каядыр теге үзенең постларын язган вакытта мин аңа һәр вакыт ярдәм итәм. Хәзер үзе ияләштем. Зөфәр укып ал әле. Редактор инде. Мин редактор булып утырам. Шуңа күрә ул күбрәк аның белән шөгыльләнгән саен ул башта кала һәм сиңа ялышырга ярамый. Ялышырга ярамый дигән әйберне куясың да укып һәм бинага инде бер сөйнү дә бар бит әле. Ничектер камил булмаса да мин теленең дөрес язылышларын беләм. Җөмләнең нинди сүздән башланып, нинди сүзгә бетергә тиешлеген. Ул бит алгышлар хәзер бик күп. Менә сирәк булса кирип сүз челтәрләрдә карап утырам, социаль челтәрләрдә бик күп ялгыш язалар. Бик күп ялгыш язалар. Зәйнәпнең бер әйткән сүзе бар интервьюда, Зөфәрнең хәтере яхшы дип. Бу чыннан да шулаймы һәм хәтер яхшы булу ул җырчы өчен ни дәрәҗәдә мөһим? Әлегә Аллаһка шөкер хәтер начар дип әйтә алмыйм. Җырчы өчен ул менә беренче аның инструмент тавыш җепселәре булса, иң мөһим, икенчесе аның әлбәттә ул хәтер. Чөнки җырларны һаман өйрәнәсең. Аларны бит әле өйрәнү бер хәл, аны хәтер капчыгына салып куеп, аны ачып яңадан тагын җырлый бирә. Җырларга кирәк. Синең репертуарда ялгышмасам 350 җыр дип укыдым мин, әйме? Менә шул 350 җырның да син бүгенге көндә теләсә кайсын әле җырларлык хәлдәме, сүзләр исәме? Берәр куплетым булса, җырлап искә төшереп җырлый алам. Бөтенләй тулайым булмаса да, берәр куплетын искә төшереп җырларга мөмкинлек бар, теге кәгазьдән карамыйча гына. Менә без инде бу әңгәмә барышында Зәйнәп Фәрхетдинованы бик еш телгә алабыз. Аны сезнең хатын булган өчен генә түгел, нәкъ менә сәхнәдә бергә иҗат иткән хезмәттәш буларак та шулай бит. Сезнең инде әйткәнегезчә менә Идел Кәем ансамбле таныштырды, кавыштырды. Музыкаль якка килгәндә, табигатына килгәндә, сез баритон, Зәйнәп сопрано. Менә бу ике тавыш дип әйтик.
музыкаль яктан, физиологик яктан дуэт җырларга ни дәрәҗәдә алар уңайлы? Минем даже әйткәндә теноровой партияларда җырладым инде мин. Минем ул ничек дип әйтим, шушы баритональный партияда җырлый алам, тенорында. Инде дуэтлар җырлаганда әлбәттә мин аның теге техник алымнарын җаен таптым. Икенче тавышны үз өстемә алдым. Зәйнәп җырның көен алып бара. Мин шул көй тирәсендә бөтерлеп җырлыйм инде теге. Хуҗа сартынан яры бергән эт кебек. Бу талавай арасында. Мин барыбер шушы уку ярдәм итте. Әйтәсем килә, хор, дирижер хор бүлегендә уку, ул бер теге ишетү өчен, яхшы ишетү өчен һәм җырлар өчен нык ярдәм итә. Һәм хәзерге көнгә кадәр ул миңа нык ярдәм итә дип әйтәсем килә. Икенче тавышны үзлектән чыгарасың. Кемдер язып бирми аны, кемдер сорап бирмисең, язып бирә икенче тавышны дип. Шул минем 2 октавадан артык тавышымның киңлеге, шул мөмкинлекне бер мин кулланам. Теге зарланырлык түгел. Ул ничек эффектында килеп чыга. Но барбер теге музыкаль яктан дип әйтгән физиологик яктан бу 2 тавышны бергә китерү сәхнәдә дуэт җырлау катлаулы. Катлаулыгы булды. Катлаулыгы бардыр дип. Бар. Шулаймы? Бар. Ну җиңдек бит. Аллага шөкер җиңдек. Хәзерге көнгә дә яңа дуэтларыбыз сирәк булса чыгып тора. Менә сез дуэт белән иҗат итә башлаган чорда, минем әйтәсем килә, дуэт белән иҗат итә башлаган чорда гаилә дуэтлары дип әйтәм. Гаилә дуэтлары, алар берничә генә бармак белән генә санарлык иде. Бүгенге көндә ирле хатынлы дуэтлар безнең эстрадада. Хәзер мин аның санын түгел санын гына да әйтә алмыйм, алар бик нык үрчиле. Сез моның менә үрчеттегезме? Моның берәр сәбәбен атлый аласызмы? Бу нәрсә, бу нинди күренеш бу? Беренчедән барбер безнең милләт дини ягы белән дә бәлки элегелектән бәлким шулай тәрбияләнгәндер. Безнең татар халкы бердәм гаилә яклы. Бергә булу. Менә кавышкансың, барбер тырышасың, беренче ярың Аллаһ Тәгалә бирелгән дигән мәгънә белән бер яшисең, бит. Шушы бәлким күңелгә салынган әйбердә алып бара торгандыр. Шушы парлы гаиләләрнең сәхнәгә чыгуын. Хәзергеләрен белмим, безнең әйтәм бит, һәр вакыт әйтәм яны. Безнең сәхнәгә чыкканда, анда яхшы акча эшләп буласында белмидек, без аны уйламыйдыр идек, уйлап та бирмидек. Безнең җырлыйсы килде. Безнең бары тик җырлыйсы килде, халык алдына чыгасы килде, татар халкына үзебезнең җырларны бирәс килде. Менә шушы аралашу теләге белән яшәдек. Хәзерге чыккан парларны белмим. Алар аның коммерция ягы да бар бит инде. Әйтәләр бит, ну, ирле хатынны бергә җырлагач, бер кашелюкка, бер качолга бара бит инде әйтәләр. Без аны уйлап башламадык. Бактың исә, бәлким без шушы сәхнәгә парлы гаиләләрнең килүенә бер этәргечтә булганбыздыр дип әйтим. Шигем югаңа. Әмма ләкин бездә бит кемнәрне тыңлап чыктык сәхнәгә. Ул вакытта Хайдар аби, Зөһрә апа бер үзләренең дуэтлары белән күренә торган иделәр. Күп булмаса да, ну, башка дуэтларны мин кемнәр бар иде ул вакытта. Гөлзада апа белән Рифат Аулин заманында җырлап йөрделәр, ирле хатынлы ул. Әмма теге инде төпләп гаилә белән узак итеп иҗат иткән парлар ул вакытта юк диярлек дәрәҗәдә иде. Ну, әгәр дә инде безнең шушы парлап иҗат итүебез Зәйнәп белән шушы сәхнәгә мотор парлар килүенә этәргәч булса, инде бу үзенә күрә бер мәктәп бит инде. Үзенә күрә бер шулай дип уйлыйм. Без инде авылга бераз кайтып килдек. Яңадан бер әйләнеп кайтыйк әле авылга. Олы елга. Олы елга булгашыннан аның елгасы олыдыр инде сезнең авылның. Шулман? Шулман. Шулманнан чыккандыр инде. Елгасы бар инде елгасының. Бизне дип атала торган. Менә Бизне. Авыл дигәндә без дип әйтик инде. Без үскән чордагы авыл белән бүгенге авыл. Син бит инде авылга еш кайтып йөрисең. Нинди аерма сизәсең син? Аерма зурмы һәм ул кайсы якка? Ул плюска барамы, минуска барамы? Аерма ул бит инде әлеге дә баягы замана без шундый чорда яшибез, Данил. Бу гасыр башлангач та, узган гасыр ахыры, бу гасыр башы технология яклары нык үзгәрешкә китте бит инде. Алга китеш.
Һәм аның әлбәттә ул бер яктан яхшы тәргеш ясаса да, яхшы позитив ясаса да, аның икенче ягы бар, негатив яклары бар. Балалар хәзер өйдә. Өйдә бикләнеп утыралар. Компьютер бар, уенчыклар бар. Безнең заманда нәрсә иде инде? Ул униның берсендә генә телевизор булгандыр инде. Мин бәләкәй вакытта мин төпчек бала идем. Ул шул 75-нче елларда, 70-нче елларда инде әти телевизор алып кайтты. Хәтерлим, Кварц дигән бәләкәй генә шундый телевизор. Шул, барбер ул телевизорга безнең вакыт калмый, чөнки өйдә эш күп, мәктәптә дәресләр әзерләп эшләп бетермичә телевизорны куштырмыйлар. Анда 4 танкисты собакадан башка бер әйбер юк иде. Урамда иде бит инде безнең уеннар. Шаугыр киләдер авыл, шаугыр киләдер бала-чага тавышы, төрле уеннар. Аны мин безнең буын, безгә хәзер булган буыннарда сөйли инде. Кабатлап сөйлисем килә. Урам уеннары искиткеч, искитмәле иде. Рәхәт ул физик яктан да безнең өчен файдалы булган. Хоккей турында әйтеп торам инде, без чистартып, сумканы атып кына бәрәктә без чистартырга төшеп китә торган идек. Миңа әзрәк, мин иркәрәк булдым шүткәнә, чөнки мин 6нчы бала. Минем алда 4 абый да, иң олы апа бар. Эшне аларга күбрәк, бит төпчек, аларга күбрәк эгәдер эш. Шуңа күрә шуның белән аерыла авыллар. Менә шәхсән минем туган авылым Олы елга үссә дә, шәһәрдән кайтып йортлар салучылар бар, йортлар алучылар бар. Урам бушап калды. Урам бушап калды. Урам күңелсез хәзер. Яшел булса да, балалар саны да булса балалар саны да аз. Менә мин бер күренешкә игътибар итәм һәр вакытта. Без менә авылның элеккегесе турында әйтеп китсәк, юлы юк, ул вакытта газы юк, суы кирмәгән, барсында ташырга кирәк, кул кеше белән эшләнгән. Әмма ләкин һәр авыл сайын диярлек башлангыч мәктәп, урта мәктәбе 8 еллык мәктәп, бала-чага гөр килеп авыл гөрләп торадыр. Бүгенге көндә суы да бар, жулы да бар, уты да кергән, асфальты да бар, әйеме? Шул. Мәктәпләр кыскара, балалар кими. Син менә бүген авылга кайтып тора алар идеңме? Кайтып торалар иде, монысы проблема түгел. Ул бит үзеңә нәрсәне максат итеп куясың. Авылында да, шәһәрендә дә, башка җирендә дә. Әгәр синең уй фикерең бар икән, синең ниндер планың бар икән, җаның теләсә кайсы җирдә яшәргә була. Әлбәттә яши алыр идем. Әмма дә ләкин шул саф һавасы, туган җирем дигән төшенчә өчен, саф һавасы өчен, шул ук суы, шул ук яшеллеге, урманы әлбәттә кайтып тора алыр инде. Шундый фикерләр килмиме кай вакыт? Һич югы авылга кайтып булса да җыгылырмын дигән. Әле андый фикерләр килгәне юк. Килгәне юк, хәтта алай теге олы абыем, Наил абый үзенең гаиләсе белән авылда яшиләр, бик ныклы йорты белән. Тагын бер йорты бар. Түбән Камада яши торган Илдус абыем. Шулай ук үзенең төп нигез кырындагы бер йортны сатып алды. Йортлар күп, авылда урын җитәрлек. Шуңа күрә кайтып аралашыр өчен Аллага шөкер киң кулаш белән каршыладырган абыйлар бар. Җиңгиләр бар. Мен ара җиңги дип әйтмим, тәти апа, матур апа, шибәр апалар дип эндәшәбез. Безнең якта шулай бит инде. Аллага шөкер күзләрен ачып эндәшә торган әниебез бар әле. 93 яшь белән бара. Май аенда 93 яшь була. Аны кайтып кочаклап, ул үзе яшьлектә җырлаган Идел бит ул су буйларын, башка халык көйләрен җырлап җибәреп, аның хәтерен яңартып, әзрәк күзленә яшьләр китереп, бергә җырлашып, җылашып алулары менә ул әниң яраткан җыры. Синең башкаруда. Аның яраткан көйләре шул озын көйләр инде. Берәр куплетын җырлап китик әле шуның. Әниеңә бер бездән сәлам күчтәнәче булыр. Сәлам булсын. Тирән битол, тирән битол, киңе битол шул, тирән битол, киң битол. Караңгы көн, балытлы көн,
күн бит ул. Татарның менә бу озын көйләре, алар күбесе менә шундый моңсу, моңлы көйләр. Ни өчен дип уйлыйсың? Әле соң Рәсәй илендә кайчан гына безнең халык рәхәт күрә башладысың дип әйтсәм, дөрес булыр. Узган гасырны алсак кына үзең беләсең. Гасыр башыннан алып ахырына кадәр сугышлары, ачлыклары, менә безнең үтеп бара торган коронавирус кебек испанкалары, беренче ул теге без әйтә торган бөек октябрь революциясен хәер инде тарихны бутап бетерделәр, шуңа шул тик. Аны инде хәер теге ничек дип әйтәләр? Ничек әйтергә дә белмим. Октябрь инкыйлабы. Шулайрак дип тә атылар бит инде. Безнең өчен бит инде ул зур бер ни иде? Вакыйга иде. Әле кайчан гына безнең татар халкы рәхәтлек күрә башлагансың. Аның патша заманында 25 елга армиягә алынган егетләрне искә алсак, шул ук сугышларны искә алсак, яңа гына гаиләләр корылып, сугышка китеп, кырылып, сугыштан соңгы торгызу эшләре, ачлык, акчасызлык, мискинлек, алар барысы да шушы моңлы, барысы да шушындай моңлы җырлар тудыра. Әлбәттә, ул битне халык җыры дисәк тә, аны кемдер тудырган. Кемдер язган. Кемдер язган. Син бит менә бу Татарстанның халык артисты исеменнән кала, әле Әгерҗе шәһәре, Стәрлетамак шәһәренең һәм Балык Бистәсе районының почетлы гражданины да бит әле. Әллә нәрсә беләсең син? Бу undый дәрәҗәле исемнәр, алар синең нинди хезмәтләреңә бәя бирделәр бу шәһәрләр? Аның Әгерҗенең мәрхүм ул вакыттагы район җитәкчесе Саидов безнең бик ярата идеяны, безнең иҗатны Зәйнәп белән. Уларны шулай бәһалис килде инде. Гәрчә Әгерҗе өчен әллә нинди эш эшләнгән булмаса да, Стәрлетамагын әйтеп та тормыйм инде. Ул вакытта да Стәрлетамак шәһәренең иҗатчыларын нык ярата торган мэры Спартак Галиевич Ахметов дигән кеше бар иде. Ул инде аның инициативасы, аның теләге булды. Соңгы менә 50 яшем тулганда инде Валиев Илхам Госманович ул вакытта безнең район җитәкчесе, аңа рәхмәт яусын, шушы район киңәшмәсе белән бергәләп уйлашып, миңа шушы почетлы гражданин, икенче төрлечегә дөрес әйтелә, шәрәфле гражданин дигән исемне бирергә карар кылдылар. Карар кылгач инде мин каршы килмәдем, рәхмәт кенә әйттем. Димәк, әллә нинди эшләр кырмасам да, үземнең туган төбәк өчен җырчы буларак, аның әдәбияты, шигърият турында әйтеп торасы юк, Данил беләсең. Безнең төбәк татар милләтенә иң күп әдәбиятчылар тудырган, шигърияткә тудырган төбәк. Актерлар, театр артистларын, җырчылар бездә бик аз, бармак белән санарлык. Беренче җырчы инде шулар арасында мин булгач, эшемне бәяләгәч, нәрсә дип әйтим? Рәхмәт, ул ничек дип әйтим, аны акларга тырышырмын. Сәхнәне ташлап бетермәмен дә, бәлки Алла бирсә. Яңа җырлар иҗат иттербез дип. Шулай булсын, амин. Үткәне белмәгәннең киләчәге юк дигән шундый бер гыйбарә әйтем бар бит инде безнең халыкта. Соңгы вакытта, соңгы елларда менә нәсел җипләрен барлау, шәҗәрәләр булдыру, шәҗәрәләрне төзү, нәсел агачларын ясау бик менә шулай популярлашып китте безнең халык арасында. Син үзеңнең нәсел агачыңның, нәсел шәҗәрәсен дип әйтик, үзең булдырдыңмы? Кем эшләде аны? Ялгышмасам, 1700 еллардан башлап. 1700 ел, 1730. Ничек барып җиттең менә шушы елларга? Хәзер исемә төшерәм. Аит бабайдан килеп чыга. Аит Раимов безнең эшләгән аны белгечләр, галимнәр дип әйтим инде. Төшерә кирәк бит әле. Бу синең инициатива булды менә шушылай торгызу. Бу инициатива алар менә безнең шушы эшне тәкъдим иткән кешеләр, галимнәр, ирле хатынны, алар шулай ирле хатынны бардылар. Алар тәкъдим иттеләр иң беренче Зәйнәпкә. Зәйнәпнең Татарстан шәһәрләре буйлап 45 яшь тулган елны концертлар куеп бирдек. Шул вакытта Әсхәт, Миләүшә, алар ирле хатыннар Бөгелмә шәһәрендә яшиләр. Алар тәкъдим иттеләр, без шәҗәрә ясадык менә беренче кешегә. Әйдәгез сезнекенә эшлик дип Зәйнәпкә тотындылар. Җиңел эш түгел, аңладым, архивларда күп казынырга кирәк. Уфа, Самар, Казан,
һәрберсен түләргә кирәк. Менә алар аны булдырдылар, Зәйнәпнең әтисе ягыннан, Морза нәсел икәнен белдек. Бабасы тарантасларга утырып, теге җилгер атлар белән, теге бурыш әйткәндә земля владелец булган инде, алпавыт булган. Аннан соң теге болгауырчылар башлангач, Финляндия аша Америкага киткән. Менә шуларның барысында без шәҗәрә аша белдек. Аннан соң миңа чират җитте, Данил, аннары мин дә эшләтергә булдым, чөнки ул бит беренчедән кызык. Кемнәр минем бабайлар, кемнәр кая? Икенчедән безнең балалар өчен кирәк, киләчәк өчен кирәк ул. Алар өчен дә. Аннан каян килеп чыккан безнең ул бит әле минем бабаларым, әбиләрем, ул бит әле безнең авылында тарихы бар. Авылның тарихы бит инде каядыр төрле язмаларда 1760 елларда күренә башлаган Олы Елга авылы, Лаиш өязе, Казан губерниясе булган ул вакытта. Аның кайчан ничек килеп чыккан, бит әле тарихы да бар үзенчә. Каяндыр абыйлы, энеле икәү килеп, берсе Лаиш районының Кече Елга авылы, күрше авыл, анда кичкенә энесе урнашып, абыйсы ул кечерәк урнашып, олысы безнең авыл җиренә урнашып, шулай дип нигез корып, шулай дип эшләрен башлаганнар, яшәешләрен башлаганнар дигән нидә тарихта йөри. Анда минем менә бу шәҗәрәне булдыру ниндидер бер рухи, илаһи бер рәхәтлек бирдеме ул? Әлбәттә бирә рәхәтлек. Рәхәтлек тә бирә, сөенеч бирә һәм үземнең кемнәр белән нәсел шум ялгана. Еникеевлар белән, Куприннар белән. Безнең авыл кырында кайчандыр Чуашларда яшәгән булган, йорт өсте дигән җирдә Чуаш зиратлары җирләнгән урыннарда булды. Шуңа күрә теге әллә нинди зур эшләр майтарган нәсел булмагандыр да, ясаклы татарлар яшәгәннәр. Теге ул вакытта бит инде крепостной право вакыты. Крепостной булмаганнар алар, ничектер ясаклар түләп, шулай акчалар түләп ирекле яшәгәннәр. Менә аларны белү бит ул рәхәт нәрсә бит. Белергә тиеш, киләчәктә мин тарихны яхшы укырга тырыштым, мәктәптә дә рәхәт белергә тиештер аны. Тиеш, әле бит әниләр ягыннан да шисы бар әле. Аларны да эшләтергә кирәк. Димәк, әле алда тагын тора. Алла билсә, менә шуны туганнарга күрсәтеп, Зәйнәп үзенең туганнарына күрсәтеп, мин үземнең туганнарга авылга алып кайтып, менә без шулай авылдагы музейга алып барып, анда моңарчы беленмәгән, мәсәлән, син белмәгән туганнар барлыкка килдеме, нәсел җипләрен барлыгында? Ринат абый Еникеев белән бер урамда очрашкач, сөйләшеп алдык. Ринат абый безнең мәктәп нәсел өчен, мин ишеткән идем Зөфәр дип, миңа әйтте ул. Бәлкем ул да белә. Без теге ничектер урамда тормыш чабып үтә бит, йөгереп үтә. Шулай үзебезнең Достоевский урамында күрешеп сөйләшеп кенә алдык. Шуның барлыкта ул да белә икән аны. Менә Еникеевлар белән безнең бәйләнеш бар икән. Кызыклы бит. Кызыклы. Рәхәт бит. 1992 елда чыккан бер гәҗитнең битендә синең фото астында үзем дә җырлар иҗат итәм дигән менә шундый мәкалә башлыгы тора. Бу җырлар иҗат итү ул синең бүген дә бармы, дәвам итәме, әллә бу вакытлыча мавыгу булдымы һәм кайсы җырларың синең менә сәхнәдән яңгырап алар халык арасында тарала алды? Ул шигырь, көй язу күңел халәт инде. Менә мин шуны языйм әле дип тотына торган әйбер түгел. Элек күбрәк язылды. Теге читтәге эшләр белән бик мавыкмаган вакытта, башка эшләр белән шөгыльләнмәгәндә күбрәк язылды. Шигырьдә көйлә чыкты. Иң беренче җырларның берсе Илфат Дәүләтшин язды минем шигырьгә туган көн җыры. Кемнәр килә җиргә, кемнәр китә, Ходай безне шулай яраткан. Бу минем шигырь. Бу сезнең шигырь. Минем шигырь. Аннан күп кенә җырларын Зәйнәп башкарды. Теләк дигән җыр. Бәхетле булырга туган без бу җиргә, һәрбер җан шуңарга омтыла. Сөенеп һәм сөеп, мәхәббәттән көеп, яшәүләре шулай нитра шулай бай сүзләрендә көендә. Бу җыр мин үземнеке инде, шәхсән үземнеке. Аннан соң татар җырында премия алган бер җырым Мин нишләрем сине югалтсам дигән. Аның шулай ук көен Азат Хөсәенов белән иҗат иттек, сүзләрен үзем. Күптән инде, күптән гашыйкмын мин беләм, бары сиңа, бары тик сиңа, күзләремә кара,
Алдамыйлар аңла, тик күзләрдә күңел көзгөсө. Бусын да шулай шигырен яздым. Менә шул 15ләп җырым бар бугайда ел бирә. Киләчәктә бу әле шигырь җыентыкларың, җыр җыентыкларыңны бәлки әле күрербез. Тагын шигырьләр кирәк бит язарга. Тотынырга кирәк. Әле бит син иҗаттан туктарга җыенмыйсың. Туктап булмый инде. Туктап булмый ул бит инде ул салынган, канга салынган. Ул беләсеңме, туктау дип тәйде бедер булмый аны. Менә безнең татар халкы бит инде ул җыр да, усал да, төртмә дә. Картайып беткән бит инде. Нишләптер инде бу сәхнәдә кумы кыйлып бара бит инде. Менә шундый сүзләрдә ишетергә туры килә. Мәйтәм, не дождётесь, кум кыйлганча мин китәм әле дип теге кай вакыт уйлап куясың иде. Бәлкем шундый мәзәкләр булгач та, шундый төртмәләр булгач та, шундый фикер килгәндер дип тә уйлыйм инде мин. Карарбыз. Вакыт күрсәтер барында. Рәхмәт. Зөфәр, эчтәлекле әңгәмә өчен рәхмәт бик зур. Сиңа теләкләрнең иң зурысы инде. Гаилә иминлеге, сәламәтлек, иҗатың әле җимешләрен безнең тамашачыларга күрергә, тыңларга, ишетергә язсын. Бу безнең очрашуыбыз соңгысы булмасын. Рәхмәт. Амин. Исән сау булыйк, бергә булыйк, җырлыйк, моңланыйк, кирәк вакытта җырлап талыйк. Исән сау булыйк. Рәхмәт.